Siz yanılıqlar çağrılışın qarıysı studiyada Alina Valiyeva. İsənmisiz? Alda imtihanlar, oku yurtun saylav, ulu turmuş şəhər məktəblərində soңғы qыңғырау şыңlады. Жерлі фермердан продукция бұйырған аулында сөз жетіштіруні ашарға планаштыралар. Йұрт қапқалары тігірмен, шын миш. Шәһәрдә Сабантуйға татар ауылын түзи башладылар. Шаллы мәктәпләрендә соңғы қыңғырау шыңлады. Быйыл аны 2000-нан артык шығарылыш сыйныф укучысы ишетте. Шаллы ТВ телеканалының төшерү төркеме 19 санлы мәктәптә булды. 11 сыйныф укучылары белән хезмәттәшеп бездә аралашты. Урамда бер мәшәкатьсез атмосфера хөкем сөрсә дә, мәктәп эчендә дулкынлану, шул ук вакытта шатлыклы да, моңсулы да хисләр сизелә. 11 сыйныф укучылары актлар залы коридорында тыйнак кына үзләренең йолдызлы сәгатьләрен көтеп тора. Бик дулкынланам. Укучыларыма бик зур рәхмәт. Аларның тырыш өчен бик рәхмәтле һәм бик ышан булу өчен бик зур рәхмәт аларга. Бүген бик зур бәйрәм. Мин бик шатландым һәм дуслар белән сау башланам. Хайыр мәктәпне тәмамлаучылар гына түгел, аларның әти-әниләре, әби-бабалары да, сыйныф җитәкчеләре дә дулкынлана. Быел исә укучыларның туганнары да бәйрәмдә катнашырга рөхсәт иттеләр. И волнуюсь, и радуюсь. Такой день, как будто своих родных детей выпускаю. У меня дочка, конечно, очень волнительно. Хочется, чтобы у них все получилось. Старшая дочь сегодня заканчивает школу. Все, пришли. Горестные, слезные. Жалко. Молодежь уходит от нас. Куда-нибудь будет поступать. Ну, дай Бог, чтобы они все поступили. Алда 11 сыйныф укучыларының имтиханнары, аларның һәр кайсысы инде кайсы югары уку йортына барачагын билгеләгән. Что-нибудь в инженерной, скорее всего, сфере. Вот. Атомная инженерия, что-нибудь в этом. В Казани учиться буду. Вообще я учусь в медицинском классе, но, видимо, мой путь разойдется, и я пойду с чем-то связанным с химией. Әмма бу алдагы көннәрдә, әлегә аларның бәйрәмнәре концерт программасы һәм әлбәттә соңгы кыңгырау. Мәктәп, дәресләр, контроль эшләр, иншалар белән саубуллашу. Лилия Катина, Эльмира Гайнадинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Көннәр язуга игенчеләре язгы чәчү эшләрен тулы куәтенә дәвам иттерде. Бүген районы кырларында барлык мәйданның 78%, ягъни 44300 гектары чәчелгән. Республикада исә әлеге күрсәткеч 65%-ны тәшкил итә. Тукай районы игенчеләре бүген язгы бодай, кукуруз чәчәм, шикәр чөгендере чәчелеп беткән инде. Миниханов крестьян фермер хуҗалыгы һәм шилне җитештерү кооперативы бәрәңге утыртуны төгәлли. Миниханов крестьян фермер хуҗалыгы шулай ук кишер дә чәчә. Игенчелек белән бергә Кішілік тармағында да іші туқтап тұрмай. Бүгінгі күнде район тәулігіне 100 тонна сүт сауы көрсеткішіне шықты. Жерлі фермерлардан азық түлік бұйырған аулында сүті жетіштіре башларға планаштыралар. Тукай районында үс дигелері білен танылған Шайхулинар ғайләсі фермер хужалығын үстірерге болған. Эшмәкерлер ненде урлықлар білен ұшырашқан толырақ алдағы материалда. Инзилә Шайхуллин өчен фермер булу күптәнге омтылыш. Кичкенәдән укул әтисенә хуҗалыкта ярдәм итә, ә хәзер үзе йөзләгән хайван карый. Контрактлы зоопарк ачарга хыялланса да, әлегә финанслар мөмкинлек бирми дип сөйли фермер. Шуңа күрә алар ире белән сөт продукциясын җитештерүне җайга салырга карар кыла. Алар хуҗалыгында инде 30 сыер бар, аларны ашату кыйммәткә төшә ди фермерлар. Кормить, конечно, сейчас трудновато, тяжеловато, дороговато, потому что хорошо, что еще у нас есть у моего отца, вот мы с папой как бы вместе, семейная у нас как бы ферма, занимаемся у моего отца 500 гектаров земли, свои поля, сами сеем, все взаимодействованы в этом, папа, муж, брат, все работаем и сами сеем, сами собираем, корм свой. А если же покупать, то это вообще не рентабельно. Әмма барысы да уйлаганча килеп чыкса, алар якындагы авылларны һәм хәтта шәһәрләрне сөт продукциясе белән тәэмин итә алачак. Шайхуллинар гаиләсе әлеге проектны тормышка ашыру өчен грант тоткан. Шулай ук фермерлар ит сату белән шөгыльләнә. Алар хуҗалыгында 700 тәкә, 500-дән артык каз, берничә дистә ат һәм дөяләр бар. Планда бердәм авыл зоопаркы проектын эшләү һәм табигый продукция җитештерү. В дальнейшем уже будем совмещать как бы туризм как бы с фермой. Люди будут приезжать смотреть на верблюдов, осликов, там, на живот, лошадей и также смогут
приобрести натуральную, молочную, экологическую чистую продукцию. Үз кешең белән генә мондый күләмдә терлек асрау җиңел түгел. Шуңа күрә фермерларга 4 көтүче ялларга туры килгән. Ә малларны тоту урыннарын төзүдә аларга авылдашлары ярдәм итә. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әгәр сезнең дә борчып торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номерым тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp аша да юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 839 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Тиз һәм авыртусыз ярчалы шикәр диабеты атнасы 2022 акциясына кушылды. Шара республиканың сәламәтлек саклау министрлыгы һәм Россия эндокринология үзәге белән берлектә үткәрелә. Һәр теләгән кеше канындагы шикәр дәрәҗәсен белергә һәм белгечләрдән киңәшләр алырга мөмкин. Лилия Гатина теманы дәвам итә. Мобиль диабет үзәге чалларда шәһәрнең сәүдә үзәкләренең берсендә 2нче катта кабул итте. Барлык теләүчеләр кандагы шикәр дәрәҗәсен белә алдылар. Процедура берничә минут вакытны алды. 5,6. Теләүчеләр җитәрлек идем сәүдә үзәгендә чират барлыкка килде. Решили привести бабушку для того, чтобы проверить уровень сахара в крови. Ну, результат у бабушки, как я поняла, неплохой, 5. А до этого был повышенный сахар, 8 был сахар, и поэтому решили перепроверить. У меня уже 72 год, решил попробовать сахар, посмотреть, как там. А то в огороде сейчас некогда заниматься. Давно уже не сдавала вот на сахар. И у меня вот сахар повышенный оказался. Сейчас придется к терапевту идти в своей поликлинике. Кандагы шикәр нормасы 3-тән алып 6 миллимольга кадәр диапазонда 7дән артык булса тикшерергә кирәк ди табиблар. Бүгенге көндә шулда 200дән артык бала шикәр диабеты диагнозы белән исәптә тора. Өлкән пациентларның саны 15 меңгә якын. Кызганычка каршы бу сан елдан-ел арта бара дип билгеләп үтә табиблар. Если у пациента начали проблемы это связаны, плохо заживают раны, при избыточном весе, например, пациента может быть избыточный вес при 2-м типе диабета, то есть ухудшение зрения, какие-то частые простудные заболевания, фурункулы, то есть при этих, естественно, это жалобах мы, естественно, рекомендуем сдавать обязательно это сахар крови. Шикәр диабеты үсешен кисәтү өчен табиблар сәламәт яшәү рәвеше алып барырга киңәш итәләр. Физкультура белән шөгыльләнергә, дөрес тукланырга, хезмәт һәм ял режимын сакларга. Шулай ук ел саен медицина тикшерүләрен узарга һәм кан анализын тапшырырга кирәк. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Айдар Мусин, Яңалыклар. Шалыда милли татар авылы төзелеше башланды. Мәйданнан ерак түгел агач йортлар, сарай, тегермән барлыкка киләчәк. Бу шалылар һәм шәһәр кунаклары ул тормышы көнкүрешен тыя алсын өчен эшләнелә. Тик буларның барысы да Сабантуй вакытында гына бияләргә мөмкин булачак. Бу өчен комплекс булачак. Павильоннардан һәм йортлардан тыш территорияда сарай урнаштырылачак, чөнки татар авылы аннан башка була алмый. Бу елның яңалыгы күл белән тегермән һәм көе белән торна. Убранство и декорирование туган авылом будет выдержано в традиционном татарском стиле. В этом году на территории разместят резные ворота, дом и беседку с настоящей печью. Рядом будет располагаться сарай, мини-огород. Всю территорию оградят деревянным красивым забором. Бу атнада йортларның түбәләре барлыкка киләчәк. Төзүчеләр 1 июньгә кадәр барлык монтаж эшләрен төгәлләргә исәпли. Татар авылына Ярчалда Сабантуй көне 18 июньдә килергә мөмкин булачак. Лилия Гатина, Илмира Гайнадинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. «22 июня. ДК КамАЗ. Ансамбль народного танца имени Игоря Моисеева.